Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы. Һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Дуслар, сезгә 2 яңалыгым бар. Беренчедән, бүген лайыклы хитның 2022 елдагы соңгы чыгарылышы. Икенчедән, бүген хит парадның декабрь җиңүчесе билгеле булачак. Ай буе барган кызу көрәштә җиңү яулаган җырчының исеме бик тиздән игълан ителер. Шуңа күрә телевизор экраннарына якынрак урнашыгыз. Без башлыйбыз. Алия Мөбәрәкова мәңге яратырмын җырына клип төшерергә хыяллануын әйтте. Ә шәхси тормышка килгәндә Алияның гаиләсе яңа фатирга ремонт ясау белән мәшгуль икән. Димәк, 2023 елда Алия Мөбәрәкова өй туен бәйрәм итәчәк. Бәрәкәтле имин нигез булсын. Туған yoqның аңладым шиткә киткәч, сағынудан сарғаюдан күңелләребез өзелгәч. Кызмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән ярым шунда эзләп табарга. Һәр авылы, һәр ташы, шишмәләре, елгалары, киң кырлары, таулары. Кызмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән ярым шунда эзләп табарга. Куанам һәм шатланам синең уңышларың белән, көндә мин горурланам. Кызмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән ярым шунда эзләп табарга. Кызмара Buldrabız. Kızmara uramnары tauına menep kararga, яшьлегемнең сөйгән ярым шунда эзләп табарга. Алсу һәм Азат Фазлыевлар тамашачыларын концертлар белән сөендерүен дәвам итә. Шушы арада алар тәүге тапкыр Пермдә концерт куеп кайткан. Әмма декабрь гына түгел, гыйнвар аеда Фазлыевлар өчен кызу булырга охшап тора. Инде 4 гыйнвардан алар янә гастрольгә юл тотачак. Уңышлы булсын.
Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Beni kaldırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Лайыклы хитта кунакта Татарстанның ат казанган артисты һәм танылган композитор Марат Галимов үзе. Исәнмесез, Сәлам, Эльвира, сәлам, исәнмесез. Ну, танылган композитор ул теге азрак түгел, артырбрак җибәрдем, конечно. Әле башлангыч, башлап кына җибәрдем. Әле бу үзем өчен профессияне шуңа күрә Татарстан ат казанган артисты дөрес, но теге Танылган танылган композитор дип мин аны юкка әйтмәдем, Марат, чөнки соңгы арада син нәкъ менә композитор буларак таныла башладың һәм синең күп кенә җырларың чыкты, хәтта конкурсларда да җиңү яулыйлар. Күпме җыр язылды? Ну, менә быел минем язылды. Быел шутлаган юк, но менә гомумән язылды где-то бер 212-15 җыр. Субханалла. Кичә җыр язылды уже, да, уже 20-не тутырабыз инде, 220-не дә ала бирсен. Менә каян килә ул илһам? 2 ел эчендә язылды, белмим. Ничектер менә утырам да синсат артында килә Аллаһ Тәгаләнең бүләге инде. Марат, син моңа кадәр үзеңнең җырлар язуыңны яшереп килдең, хәтта ялгышмасам син псевдоним белән чыккан идең. Һәр инде теге һәрбер җырчы композиторга әйләнде, шуңа күрә мин ничектер, ну, әзрәк теге үземнең җырлар язганымны күрсәтәсем килмәде. Үземә псевдоним алдым, Гали дип, минем теге фамилиядан 4 хәреф Гали, минем әти, мин Гали, шуңа күрә ничектер менә шулай күңелгә килде, шуя алырмын да яшерен батырын гына язырмын дип уйлаган идем. Әмма ләкин инде теге демо вариантлар яздырганда үзеңнең тавыш белән яздырасың да, кеше минем тавышны таный икән, минем тавышны кеше белми дип йөргәнем, шуңа күрә аны бик бөтенләй яшереп булмады инде. Менә бөтен Гали псевдонимы шуннан алынды. Бөтен дөнья белде инде хәзер Галинең Марат Галимов икәнен. Бу менә шушы тапшыруны карагач та һәр бөтен дөнья беләчәк инде. Марат, әйдә менә үзеңә иң уңышлы тоелган берәр җырны башкарып үтәле. Ну, менә һәр җырчының, һәр композиторның бөтен иҗатының матур, бөтенесе яратылып башкарыла, шуңа күрә мин белмим дә нинди җырларга. Менә соңгы концертларда катнашканда аккышларга аккышлар җырны, аккышларга алкышлар җырын җырлыйм. Менә шушы җырны халык бик ярата, шата. Ул теге яшь парларга, тойларда җырлана торган җыр. Берәр куплет припев белән генә җырлап карыйм. Монда алкышлар булмыйдыр инде. Мин сине алкышлармын. Кавышкан чагында яшь парларны аккышларга тиңлиләр. Аккышка тиңләп аларга матур теләк телиләр.
Kışlar kavuşuş ayırım ayırım yaşay olmay sizde birge matur ömür itigiz köngüllerge yara salmay Kışlar kavuşuş ayırım ayırım yaşay olmay sizde birge matur ömür itigiz köngüllerge yara salmay Әфәрин. Инкişi алкышлар менән. Рахмәт. Һәм бит инде менә тиздән яңа ел җитә, санаулы гына көннәр калып бара. Ничексең, бармы? Сизеләме яңа ел рухы? Яңа ел рухы сизелә һәр вакытта. Мин туган көннәрне шәхсән үземнең туган көнемне яңа ел бәйрәмнәрен бик яратып бетермим. Миңа ул дуслар белән җыелышып утырып әңгәмә корыр өчен, шатлыклар белән бүлешер өчен бер күрешү чарасы инде. Шуңа күрә ничектер мәктәптән бирле, бәләкәй чактан бирле ул яңа ел бәйрәме миңа ничектер бик исем китмәде, әмма ләкин менә калды күңелдә шундый бер безнең үскән вакытта мандариннар теге яңа елда гына иде. Шуңа күрә ул яңа елны мин ничектер мандариннарны көтеп ала идем. Шундый хис калды минем яңа ел белән бәйле. Безнең дә шулайрак булды ул. Чөнки без үскәндә безнең бит инде конфетлар бик юк иде. Шуңа күрә хәзер нәрсә күңелең тели көнеңнең кыш көнеме анда, җәй көнеме нәрсә телисең шуны ашап була, Аллага шөкер. Бүләкләр биришәсезме? Линарга бүләк алып куйдыңмы инде? Кызыксырау булды име? Мин бүләкләр алмыйм, мин акчалата гына бирәм, чөнки теге ничек әйтим инде. Иң шәп бүләк акча. Иң шәп бүләк китап и акча менә. Китапны алыр идең Линарга, ул күп китаплар укыган, шуңа күрә теге тырышасың иде яңа китапларны чыгарга. Бер-ике тапкыр шулай яңа китап алдым дип теге алып кайткан идем, ул китапны укып чыккан булган. Шуңа күрә теге акчалата бирәсең дә, дуаңны укыйсың да, Аллаһу акбар амин дип әйтәсең дә. Ярый, Марат, бик зур рәхмәт сиңа килүеңә. Синнән теләкләр? Рәхмәт Майдан каналына чакырдыгыз, зурладыгыз. Барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән сезне хөрмәтле телевизор караучылар, исән булыйк, бәхетле булыйк, елмаеп яшәйек. Авырлыклар килә дә китә, Аллаһ Тәгалә әйтте бит, авырлыгын бирмен, авырлыктан соң җиңеллеге килер. Амин, җиңеллеге тизрәк килеп, дөньялар тынычланып, матур яшәргә насыйп итсен һәрберебезгә. Рәхмәт. Görüşkene kadar. Paka.
yazmışqa urildi Qarashım nazıma türündü Xatirlisinmi Qavuşturgan ixlas suyuni Xatirlisinmi Hasretga yarattirgan Yazmışlarga mahabat urgan Jag'i jayni, yamli jayni Xatirlisinmi Hasretga yarattirgan Yazmışlarga mahabat urgan Jag'i jayni, yamli jayni Xatirlisinmi Артистлар өчен яңа ел сабан туе кебек үк урагыз төшере. Күпләр яңа ел бәйрәмнәрендә чыгыш ясый. Җырчы Газизәне дә быел күп кенә җиргә чакырганнар. Бераз авырып торсам да, чакырулардан баш тартмадым. Чыгыш ясарга ризалык бирдем, диде ул. Бер минутка бар дөньяны тынлык каплаган иде. Без очрашкан бу минутта таңда атмаган иде. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер минутта күзләребез очрашып таныштылар. Бер-берсеннән аерыла алмый яратып кавыштылар. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек.
Цезария Саид тамашачыларга бик күп җырлар әзерләү турында сөйләде. Мәрхүм апам көйләр яза иде. Аның җырлары берсеннән-берсе үзенчәлекле һәм матур. Ул җырларны апамның елына кадәр өлгертәсе иде, диде Цезария. Bilezigim kolunu altın, bileklerim dolmasın. Min akşanı yaratan da akşa özü saylasın. Gelsin moluk tulsın baylık, deli canım barısın. Ötken şaktan kürşetire mutlar şeçip qorasın. Efegin şemehesin, İngzatlısın ki yersin. Akşa avru diysəg sözümünə iyərsin. Yanşığın yağımlı şınğıy, Süyen bəgrim deyəsin. Minim süyüm satılmay qalımın ötülərsin. Bazarda var deylər varsa, əllər küpmü qoradım. Akşamda tuğuk səmdə bəxit taba almadım. Yana yürək indi nişlim, tənkələrini sanarımın. Süyü bulsa yürəgimdə yanar dağda yanar mı? Яңа елга санаулы көннәр калып бара, дуслар. Эстраданың талантлы артисты Ринат Гыйләҗев тамашачыларына матур теләкләрен юллады. Иң мөһиме – сәламәтлек, яңа үрләргә ирешергә телим, диде ул. Ринатның теләкләренә без дә кушылабыз. Yıllar үткән сайын икән, онытыла үткәннәр. Сагыш диңгезендә чумып, сине эзлеп көткәннәр. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткән
мәхәббәткә мең рәхмәт. Өмет белән яшим һаман, хыялларым ак җилкән. Күңелдә туган саф хисләр, нәкъ шулай калсын икән. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Дөнья гүзәл, дөнья матур, телим матур яшәргә. Югалмыйча давылларда, яшеннәрдә яшнәргә. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Студиябызда қонақта татар эстрадасының яш талантлы артисты Динара Сейтбатталова. Сәлем, Динара. Сәлем, Эльвира. Исәмсез тамашачылар. Ничек кәйфләр, Динара? Яңа ел рухы сизеләме? Кәйфләр әлбәттә яхшы, бик тә сизелә. Динара, син бездә ялгышмасам тәүге тапкыр кунакта Әйе. бит. Шуңа күрә әйдә тамашачыларны үзең белән якыннан таныштыр әле. Кайда туып үстең? Мин тумышым белән Казан шәһәреннән һәм шушындый матур калабызда үстем һәм хәзерге көндә дә яшим. Менә хәзерге вакытта нәрсә белән шөгыльләнәсең һәм җырлау синең төп эшеңме? Хәзерге вакытта җырлау минем төп эшем түгел, җыр минем өчен ул яраткан хобби. Минем төп эшем төзелеш өлкәсендә, недвижимость өлкәсендә. Күчемсезмилек. Шулай Өйләр төзеп сатасыз. Шулай, әйе. Димәк, өйләр кирәк булса, сиңа мөрәҗәгать итәргә кирәк инде. Әйе. Динара, вокал буенча синең остазларың бармы һәм гомумән эстрадада кемнәрдән үрнәк аласың? 9-10 классларымда мин сәнгать түгәрәгенә йөрдем һәм анда Пономарева Марина Федаевна исемле укытучы мине җырларга өйрәтте. Һәм инде хәзерге вакытта эстрадада мин сокланып карыйм Ришат Туфатуллинга, анарсын бик яратып тыңлап үстем Ханепа Фархине. Алар күп инде, һәрберсеннән әзәзләп үрнәк алып, шулай өйрәнеп киләм. Репертуарыңда нинди җырлар урын алган? Нинди темага җырлыйсың? Иң мөһиме, мин үзем дә бик яратып тыңлыйм һәм үзем дә яратып җырлыйсым килә. Тормыш темасына кагылган җырлар, үрнәк ниндидер менә алырга җырлардан, аларны тыңлап, уйланып, менә шундый җырлар яратам тыңларга һәм андыйларны җырларга исәп тә бар.
тирән мәгънәле, эчтәлекле җырлар, әйбер. Шулай ие. Тормыш турында сүз чыккач, әйдә шәхси тормышың турында да сөйләшик әле. Яшемне әйтергәме? Или сер булып калсын бу? Сер булып калсын, чөнки Иә. син дөресен әйтсәң, ышанмаслар, үзем дә ышанмас идем. Рәхмәт. Мин кияүдә, Аллага шөкер, 2 матур малайлар үстереп киләбез. Шулай, ирем белән бергә эшлибез. Шул инде ыгы-зыгы, балалар, эш, һәм менә сәнгатькә дә кереп китәм. Сәнгатькә кирип китергә сине нәрсә этәрде? Урысча әйтмешли дело случая дип әйтәләр бит. Шулай туры килде. Үз-үзеннән менә шулай туры килде. Махсус сәхнәгә чыгам дип, мин сәхнәгә чыкмадым. Ул үз-үзеннән шундый менә кешеләр белән танышып, китеп, сөйләшеп, нитеп менә киңәшләрен тыңлап, шул киңәшләрне бергә колакка салып, мин инде менә җырларга булдым. Динара, яңа елга нинди планнар? Яңа елда нинди планнар булсын инде? Иң мөһиме ул исән-сау булу, эш булып торсын, эш булса, исән-сау булсак, бөтен планнар да чынга ашыр дип уйлыйм. Шундый фикердә калам. Кайда каршы алырга исеп? Әлбәттә инде гаиләм белән өйдә, Казанда. Казанда әлбәттә. Бүләкләр әзерләдеңме туганда? Юк. Балаларны бер дә гаҗәпләндереп булмый, аларның бар нәрсәсе дә бар дип әйтәләр. Ул бүләк сайларга инде аптыраган, дөресен әйткәндә. Әле бүләкләр әзерләмәгән. Дөрес әйткәндә шулай. Үзеңә күп иттереп бүләкләр бирергә язсын әйбит. Әйе, шулай. Миңа үземә кабул итәргә язсын матур бүләкләр. Амин, шулай булсын. Динара, килүең өчен бик зур рәхмәт. Сине ихластан яңа ел белән котлыйбыз. Һәм киләчәктә уңышлар телибез. Чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт шундый матур студияларга. Һәм инде сезне дә, тамашачыларны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән ихластан котлыйсым килә. Иң мөһиме ул исән-сау булу. Иң мөһиме ул илләр тыныч булсын. Һәм барысы да яхшы булсын. Һәммә бездә дә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт ясын. Рәхмәт. Күзләремә тутырып кара, күзләр аша күренә яралар. Ярагына түгел йөрәктә тормыш эзләре.
Лайыклы хитта қонақта эстрадыбыздың танылған артисты Мыңлы тауыш иесі Гүлназ Сираева. Сәлем, Гүлназ. Сәлем, Эльвира. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ничек кәйфләр, Гүлназ? Бик тә яхшы, Эльвира. Яңа ел рухы сизеләме инде? Әлбәттә сизелә. Яңа ел рухы бит инде ул үзең аңа сәбәпчел булсаң, бүләкләр әзерләп торсаң, шыршыңны бизәсәң, өеңне ябләндерсәң, шуннан килә инде ул яңа ел кәйфе. Димәк, син шыршыны бизәдең, бүләкләр алдың. Юк, әле шыршы бизелмәгән, әле бүләкләр алынмаган күпчелек. Ләкин бал үткәрелде. Әкияти шундый сихри яңа ел балы үземнең клубтагы кызлар өчен шул бәйрәм инде. Шундый бәйрәм рухы истәде. Күрдек, күзәттек, бик матур бәйрәм оештырдың кызларың өчен. Гөлназ, гомумән яңа ел синең өчен нинди бәйрәм? Яңа ел ул минем иң яраткан бәйрәмнәремнең берсе. Дөресен әйтәм. Чөнки белмим, балачактан киләме инде ул ниндидер шундый сихри бәйрәм, ниндидер яңа елга бит өметләр баглыйсың. Тормыш китабыңның бер битен ябып куясың да икенчесен башлыйсың. Яңа планнар төзисең. Үткән елга нәтиҗә ясыйсың. Менә бу бөтен эшләр мине ничектер рухландыра, канатландыра. Яратам яңа елны. Менә быел нинди уңышларга ирештең дип уйлыйсың? Быел? Нәтиҗә ясадыңмы әле? Нәтиҗәләр ясыйм инде хәзер, 2 җыр яздырылды. 1 клип төшерелде. Диңгезгә бардым, Стамбулда булдым. Менә бит. Аннары нәрсәләр икән? Минем клубтагы кызларның саны артты бермә-бер. Байыдың. Бик. Төрле яклап әйтик. Байлык бит инде ул теге. Акча гына түгел бит ул. Ул бит инде бик күп әйбер тәшкил итә байлыкны. Гөлназ, менә җырлар яздырдым дисең, әйбет. Син бит әле үзең дә җырлар язасың. Ансы инде аның сирәк-мирәк кенә. Теге даими рәвештә дип әйтеп булмый. Илһам килгәндә, ничектер, белмим инде. Хисләрем ташыганда дип әйтимме соң инде. Шул вакытта язгалаган бар. Күпчелек мин сүзләр язам. Шулай сүзләр язам. Үз гомереңдә барлыгы ничә җыр яздың? Санаганың бармы җырларың? 3 кенәме? Күп түгел. Ул җырларны үзең башкарасыңмы? Һәм аның икесе җырланмаган вообще. Үзем генә мин аны теге фортепианода уйнап, җырлаштырып утырга мөмкинме? Үзем өчен генә инде. Булай, менә минем сүзләр, ул хисләрем сынау җыры. Сүзләрен мин яздым һәм Айгөл Вәлиуллина аны бераз эшкәртте, төзәтте, тагын өстәде, матурлады, шуңа өстәде үзенекендә әлбәттә. Шуңа без ул җырның сүзләре авторы икәү. Менә теге танылган җырлардан шул бер җыр гына инде. Үзеңнеке иҗат иткән. Гөлназ, менә җыр синең өчен нәрсә ул? Гомумән син җырдан башка яши алыр идеңме? Менә иртәгә син әйтсәләр, битте сәхнәдән китәсең дип. Эльвира, беләсеңме? Кайсы яктан карыйсың бит әле аны? Гомумән әйткәндә яши алам. Ләкин җыр ул минем күңел халәте. Ул минем ниндидер уй хисләремне, тойгыларымны чагылдыра торган нәрсә дип әйтим икән? Композиция. Үзем җырламыйча, бәлки яши да алырмын мин. Ләкин бит машинага утырган саен радио кушыла. Анда да бит инде руль артында син бик яши җырлыйсың. Руль артында җырлыйм. Анда идә савыт-саба җыештырганда, ашарга әзерләгәндә җырлыйм. Теге сәхнәдә җырламыйча, бәлки яшәп тә буладыр. Менә гомумән җырламыйча булмастыр. Гөлназ, әйдә тамашачыларга яңа елга музыкаль бүләк ясыйбыз. Әйдә. Жан дуслар, туганнар, тырсыннар сыкланып, яшик әле яшик, серләшеп, гөрләшеп,
Кыяшлы бу якты дөньяда якыннарга бәхет һәм сөюләшеп. Әфәрин, Гөлназ, бик матур җыр. Гөлназ, сине күрүебезгә бик шат идек. Сине чын күңелдән якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Барлык уй-хыялларың чынга ашсын. Бик зур рәхмәт, амин, бер үк чынга ашсын. Һәрберебезнең уй-хыяллары, яңа елга баглаган өметләре чынга ашсын иде. Рәхмәт. Йөрәк бит алдаша белми, яратсаң ярсып тибә. Ике йөрәккә бер кояш, бәхет нурларын сибә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Сызылып атқан таңнарны каршылык бергә генә. Таңнарда бергә уяну, бәхет бит ул шул менә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Гомер буе яратырмын, син диеп килдем җиргә. Бирмәм сине беркемгә дә, бәхетле без тик бергә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет безнең бергә чак. Җырчы Мәдинәнең гаиләсе һәр яңа елны өйләрендә каршы ала торган булган. Быел иремә яңа елны каршы алырга кунакка барасым килә, өйдә утырасым килми дидем. Иң беренче булып безне ике туган энемнең хатыны кунакка чакырды. Шулай итеп быел яңа елны Казанда каршы алачакбыз диде. Үзе дә Казанда туып үскән, әмма Әлмәттә яшәүче Мәдинә. Күні күрмәсәм, төшләремә кермәсәң, сагыштан янам инде. Уйларымда син генә, хыялымда син генә, яратам җаным сине. Телемә, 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 йөрәгем
söyle söyle sırlarını hislerini minden yaşırma Gözlerinden min körem aldı almıysın bilem bir suyup karayın de Eytmesen de min süzem uyalganından körem Aş yürek sırlarına Dilime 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 yüreğimde dilime Bulayı da bir soğuş gönülde Söyle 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 sırlarını hislerini minden yaşırma Dilime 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 yüreğimde dilime Bulayı da bir soğuş gönülde Söyle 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 sırlarını hislerini minden yaşırma yaşırma Dilime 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 yüreğimde dilime Bulayı da bir soğuş gönülde Söyle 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 sırlarını hislerini minden yaşırma Dilime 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 yüreğimde dilime Bulayı da bir soğuş gönülde Söyle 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 sırlarını hislerini minden yaşırma Söyle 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 sırlarını hislerini minden yaşırma Hislerini minden yaşırma Руслан Трапезников җырчы Лилия Хамитова белән дуэт әзерли. Алар Лилия ханымның «Буран дулый» дигән хит җырын яңартып җырларга җыена. Якын арада клип та дөнья күрәчәк. Тамашачыларга ошар дип өметләнәм, диде Руслан. Түземсезлек белән көтәбез. Bek matur sineng rasa
Декабрь айы җиңүчесенең исемен игълан итәр чак җитте. Димәк, сезнең тавышлар ярдәме белән бойда Руслан Трапезниковның «Адашма җилләрдә» җыры абсолют җиңүче булды. Русланны чын күңелдән котлыйбыз, алга таба да зур уңышлар телибез. Хөрмәтле тамашачылар, сезне яңа ел белән тәбрик итәбез. 2023 ел уңышлы, имин булсын. Һәр йортка тынычлык, бәрәкәт алып килсен. Сәламәт һәм бәхетле булыгыз дигән теләктә, мин Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.